Дуслар, сезне тылсымлы мөгъҗизалы әкиятләренә чакырам. Сезгә нинди әкиятләр ошый? Тылсымлы әкиятләрме, яки хайваннар турындамы? Һәм сезнеңчә, шун дус, нинди булырга тиеш? Бу сорауга җавапны минем дусларым беләләр. Әйдәгез алардан сорап карыйк әле. Шун дус акыллы, ярдәмчел булырга тиеш. Минем достым сеңлем, ул акыллы һәм миңа булыша. Минем дустым Султан, ул бик акыллы һәм тәртипле малай. Миңа тылсымлы әкиятләр ошый, чөнки анда тылсымлы башмакларны киеп очарга була. Тылсымлы лампа бөтен синең теләгеңне үти ала. Миңа хайваннар турында әкиятләр ошый. Миңа куян һәм керпе, төлке турында әкиятләр ошый. Чөнки алар безнең кебек сөйләшәләр. Менә күрәсезме, дусларым, никадәр бала, шул кадәр теләк. Бүген мин Диләрә белән Аязның теләген үтим. Сезгә хайваннар турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Куе урман эчендәге бер бик матур аланлыкта бер куян яшәгән. Куянның озын колак һәм кечкенә исемле уллары бар ди. Бер каенда Песнәк үзенең кышыклары белән яши. Куян гаиләсе Песнәк гаиләсенә комачауламыйча гына көн күрәләр икән ди. Көннәрдән бер көнне әни куян азык эзләп кайтыр алдыннан улларына әйткән: "Улларым, шунда гына уйнагыз, ерак китмәгез. Озын колак, син кечкенәне кыерсытма." Әниләре киткәч, озын колак белән кечкенә ду килеп сикергә, йөгерергә, уйнарга тотыналар. Кинәт сикерим дигәндә генә ысылды шуышып, Песнәк оялаган каенга таба килгән йыланны күреп ала. Песнәк үзенә һәм балаларына куркыныч янаган күреп, "Коткарыгыз!" дип кычкыра. "Ничек коткаргансың ул кошны?" дип кайгыра озын колак. Кечкенә: "Тукта, әни кайтып килми микән? Ул кайтса, берәр нәрсә уйлап та бар." Ул сикерә йөгереп, агачлар янына керүгә, кинәт тәпиенә нәрсәдер кадалып, "Ой!" дип кычкыра. Караса, анда керпе ята. "Ник шул хәтле йөгерәсең? Күзеңә ак-кара күренми?" дип ачулана кечкенәгә. Хәле беткән кечкенә: "Йылан!" дип кенә әйтә ала. "Кая ул йылан? Күрсәт!" Каен агачына менергә җыенган йылан керпене күргәч, ысылдый кача. Песнәк шатлыгыннан чыгылдап: "Рәхмәт сиңа, керпе. Бу яхшылыкны онытмам. Бәлки белә кайчан минем дә сиңа файдам тияр." Көннәрдән бер көнне кышыкларына азык эзләп киткән Песнәк төлкене куак артына яшеренгәнен күрә. "Кемне сагалый икән бу хәйләкәр?" дип кайгыра ул. Караса, таныш керпене күрә. Төлке аны сагалап тора икән. Песнәк: "Төлкедән саклан!" дип кычкыра. Керпе тиз генә төлкедән сакланып өлгерә. "Фуф, менә сиңа нәни кычык. Тукта, хәлләрен белим әле үзләренең", дип керпе аланга китә. Көн артыннан көн үтә. Песнәкнең балалары канат чыгарып очарга өйрәнәләр. Озын колак белән кечкенәләр дәү куян булып үсәләр. Кышын Песнәкләргә ризык табуы авыр булгач, көз көне алар кешеләр яши торган урынга китәләр. "Язын тагын монда килегез, без сезне көтәбез", дип куяннар һәм керпе Песнәкләрне озатып калалар. Дуслар, сезгә әкият ошадымы? Миңа Песнәк ошады. Ул кечкенә булса да, керпегә булыша. Бу әкият безне дуслыкка өйрәтте.
Миңа кеппашыды ул бик батыр һәм яхшы дус. Менә шулай, кызлар, малайлар, яныңда ышанычлы, ярдәмчел дустың булганда, беркемдә һәм бер нәрсәдә куркыныч түгел. Ә мин сезнең белән әкият телендәге киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Сау булыгыз!